Bashkilarian Beauty. Быйыл Хылука 20-20 башкорт хылулары конкурсы беренче тапкыр бүтә Рәсәй статусында үтте. Һәм быйыл матурлык бәйгеһе 22-нче тапкыруда. Туган телде, милли юлларды, традицияларды, башкорт кызлары матурлыгын пропагандалау, яшьләрдә төрле иҗади эшмәкәрлеккә ялеп итү максатында республикабызның бар районнарында Силәбе, Екатеринбург, Пермь, Оренбург, Казан, Санкт-Петербург, Мәскәү, Лянтор калаларында, Хамар, Харытау, Курган өлкәләрендә үтте. Барыһы 200-дән ашу башкорт хылулары катнашты. Рәсәй төбәкләрендә яшәгән башкорт кызлары арасыннан 20-һе генә финалга үтте. Хылукайдар 2 атна дәвамында Өфөлә күләмле мәдәни сарага әзерләнеп, йыр бию осталыгын шымартты. Башка төрле осталык дәресләрен үтте. Шулай ук әдәби башкорт теле буенча оештырылган дәресләрдә катнашып, халкыбызның бай мәдәнияте, тарихы менән танышты. Борын заманда зәңгәр күлдәргә, горур таударга, алтын яшмәләргә бай булган Учалы ерлегендә, Айгөл һәм Рауил гаиләһендә якты дөньяга бер һылыу кыз аваз сала. Финалда һәр кыз үзенең ырыуын, гореф-гадәтләрен һәм телде яхшы белүен исбатланы. Ә сара адагында юла буенча Хылукайдарга бирнәгә хандык бүләк ителде. Дәррәү алкыштар ялламайбыз. Хылукайдарның тапкырлыгын жюри агзалары баһаланы. Уларның арасында дөньяга билдәле дизайнер, кутюрье Игорь Гуляев та катнашты. Осталык дәресләреннән тыш үзенең шәхси коллекциясын Хылукай сәхнәһенә сыгарды. Всем удачи, всем веры в себя. Я вам уже говорил об этом, но я сейчас скажу в микрофон. Не переживайте те, кто не победит, потому что самое главное участие, самая главная вера в себя, никогда не останавливаться, идти вперед. Хылукай бәйгеһенең һынауларын һәр яклап та яхшы үтеп сыккан Учалы кызы Ләйсән Шугайыпова еңүче табылды. Уга таждан тыш көмеш хәситә һәм автомобиль тапшырылды. Быйыл бөтә Рәсәй кимәлендә узгарылган Хылукай 2020 конкурсының Гран-приһы еңүчеләре сакланды. Учалылар Ләйсән Шугайыпова өчен янып килүчеләр. Бөтенлек котлайбыз. Yengil avtomobil Leysan Hinike.